Буа шәһәренең Үзәк базарында ковидтан мобиль вакцина ясату пункты ачылды. Элек медицина хезмәткәре булып эшләгән Любовь Ванечкина ковид белән быел гыйнвар айында бик каты авырган. Инде савырга өмете эзелгән мәлдә табиблар гомерен саклап калганнар. Авырдан соң 6 ай үткәннән соң пенсионер ковидка каршы прививка ясаткан. Февральдә кабай сатырга җыена. Үз мисалында башкаларын да прививка сатырга чакырды. Будьте благоразумны, надо это делать. Акыллы булуы зинһар. Ковидка каршы прививка ясатуны бүген үк башкарырга кирәк. Менә сезгә шуның өчен ял көннәре бирделәр. Вакцина ясатыгыз. Бу үзегез һәм балаларыгыз өчен бик мөһим. Үзәк базар территориясендә ковидтан прививка ясату пункты район башлыгы күрсәтмәсе буенча оештырылган. Пунктның ишекләре иртәнге сәгать 7-дә үк ачык. Әлеге мөмкинлектән уннарча кеше файдалана. Пожалуйста, приходите. Вот мы здесь сидим, вакцинируем. Килегез, рәхим итегез. Кешеләр киләләр, укол ясаталар. Теләүчеләр бар. Буа шәһәрендә мобиль вакцина ясау пунктлары тагын 4 урында. Медицина училищесы, ветеринария техникумы, Дома сәүдә үзәге һәм Венец аптекасы биналарында эшли. Фәнис Мөхәммәтов, Илсияр Гаязова, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа шәһәре.